Arılarmısınız? Yılның ең күтіп алынған бәйрәмнәрнең берсе Яңа ел җитә. Әтиләрегезгә, әниләрегезгә, әбиләрегезгә һәм бабайларыгызга Туган айлар газетасы иң яхшы Яңа ел бүләге булачак. Газетага язылу өчен почта бүлегенә барырга кирәкми. Газетага онлайн рәвештә дә язылып була. Һәм мин сезгә шуның бер ысулын күрсәтәм. Туган айлар сайтын табабыз. Сайтка керәбез һәм онлайн подписканы газета Туган айлар дип язылган картинкага басабыз. Менә безнең газета килеп чыга. Госуслуги порталы һәм Почта России сайты аша язылып була. Без Почта России сайтын кулланабыз. Мин мәсәлән үземнең Купманада яшәүче түтәемне яздырам. Монда на адрес получателя дип билгелибез. Үзебезнең туганыбызның адресын язабыз, исемен, һәм инде үзеңнең яки беренче ярты еллыкка, яки икенче ярты еллыкка, яки бер еллыкка язылуны билгелисең. Без мәсәлән беренче ярты еллыкка язылабыз. Билгеләдек. Безнең бәябез чыкты. Хәзер в корзинага басабыз. Оплатить төймәсенә басабыз. Монда буш колонкаларны тутырабыз. Монда безгә телефон номерын, электрон почтаны һәм пароль язырга кирәк. Бүтән буш колонкаларны монда тутырабыз да, зарегистрироваться дигән төймәгә басабыз. Телефоныбызга код кирәк. Шул кодны менә бу буш колонкага җыябыз. Электрон почтага шундый код кирәк. Шул кодны алып, буш колонкага куябыз. Уңышлы гына регистрация ясаганнан соң кабат оплатить дигән төймәгә басабыз. Монда үзебезнең карта данларын язабыз. Түләдек, һәм безгә тагын повторный код киләчәк. Беренче секундтан телефонга код килә, һәм шул кодны кабат буш колонкага җыябыз. Бу иң соңгы этап. Барлык этаплар да үтелде. Хәзер газетаны көтәсе генә кала. Менә шулай җиңел генә Туган айлар газетасына язылып була. Мин үземнең төтәемә Яңа елга бүләк ясадым. Минемчә, сезнең дә туганнарыгыз әлеге бүләккә бик сөенәчәк. Һәр керәшен җыртына